Йолка Александр Панайотов яңгы һәм тагын йөзләгән артист. Ут белән уйнау үзеңне тамашада катнашучы итеп тою. World Skills чемпионаты ачылышы кабатланмас, грандиоз булырга охшаган. Танылган продюсер Игорь Крутой әзерләгән шоу 45 000 тамашачыны бер урында җыячак. Ачылыш тантанасын бөтен дөнья буйлап 140 миллион кеше караячак. Бу минутларда стадионда генераль репетиция бара. Ә хәзер ачылу тантанасына килү кагыйдәләр турында. Казан арена стадионы янында транспорт хәрәкәте шикләнәчәк. Гаврилов, Ямашев, Арбузов һәм Чистай урамнарыннан кирип булмый. Автомобильне якындагы сәүдә үзәкләре парковкаларында калдырырга киңәш итәләр. Церемония открытия она... Ачылу тантанасы 7-дә башлана, стадионга 4-тән кертә башлыйлар. Машиналар өчен Leroy Merlin, XL, Татнефть-Арена, Акбарс Краш сарай һәм Мегастрой парковкалары бар. Җәяүләр өчен Кәҗә бистәсе метро станциясеннән бушлай шаттыллар йөриячәк. Стадионга керү өчен әлбәттә билет кирәк. Аның кагаз варианты булса яхшы, чөнки сканерлар телефоннан штрих-кодны укымаска мөмкин. Ә инде зур сумкаларга килгәндә аларны калдыру яхшы. Чөнки кергәндә җентекле тикшерү узачаксыз, үзегезнең һәм сак хезмәтенең вакытын әрәм итмәгез. Ә менә алып кергә ярамаган әйберләр исемлеге төрле корал, газ, ясалма шартлаткычлар турында әйтәсе дә юк. Пыяла, шешәләр, термос һәм флягалар, музыкаль инструментлар, спорт җиһазлары һәм лазер җайланмалары. Шулай ук бер каптан да күбрәк дару һәм 500 мл-дан да күбрәк сыекча алып кергә ярамый. Җәнлекләр дә бу исемлектә. Зур спорт вакыйгаларын кабул иткән казанлылар үзләрен стадионда ничек тотарга икәнен белә. World Skills чемпионатында да шундый ук кагыйдәләр. Әлбәттә үзеңне тәртиптә тотарга, исерткеч эчемлекләр кулланмаска, бер-береңне һәм чит ил кунакларын үфкәләтүче сүзләр кычкырмаска. Шул вакытта гына World Skills чемпионаты онытылмас мизгелләр белән истә калыр. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.